Сөзлерімнің ин қойнарын жие, сиңа бәйрәм хатым өрәмен. Ақша шәкләр әзіп бире оламын, хатым болса сиңа бүләге. Ақша шәкләр әзіп бире оламын, хатым болса сиңа бүләге. Гитек урам бу хатымны, күңелеп назылып қойнар сөзләргә. Беләм әнием, йөрәгеңдә сағыш, бүләгемне алғаш көләйдә. Йөрәгеңдә сағыш, бүләгемне алғаш көләйдә. Собрав тепло из глубины души, тебе письмо я нежное пишу. Я не могу цветы сейчас дарить, свое письмо тебе я, мама, шлю. Я не могу цветы сейчас дарить, свое письмо тебе я, мама, шлю.